Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslüman kardeşler, bugün söylep ketesi sözümüz bular rizalık turunda. Kanaatlik turunda dersirege. Kanaatlik hem rizalık. Bu muhterem kardeşler bek zor tema hem keng düşünçe, ama köpmüdür kolemde biz аны tip мәгънәсен аңларга тырышсак, инде тормышыбызда да Аллаһ Таала шуның белән җиңеллек бирер иде. Белгәнебезчә, muhterem kardeşler, bu dünyada бик күп безнең әйтгәндә борчуларыбыз канагатьсезлектән килә. Бик күп борчуларыбыз. Кешенең нәрсәгәдер кәефе төшә икән, димәк ул нәрсә беләндер риза түгел. Нәрсә беләндер ул канагать түгел. Нәрсәдер аны димәк борчый. Әгәр кеше канагать булса, риза булса, аның кәефе төшми. Яки балаларыннан риза түгел, яки хатыныннан риза түгел, яки иленнән риза түгел, эшеннән риза түгел, финанс хәленнән риза түгел, шулай бит, дусларыннан риза түгел. Менә шушы нәрсәдәндер ул риза түгел һәм шуңа күрә аны нәрсәдер борчый. Я булмаса үзеннән риза түгел. Андый кешеләр дә бар, шулай бит, үзләреннән риза булмаганнар. Әлбәттә, мөхтәрәм кардәшләр, бөтен әйберләрдән дә канагать булып булмый. Бу пацифист мондай кеше. Ул мәгънәсез. Нәрсә булса да аңа рәхәт, нәрсә булса да аңа канагать, алай булмый, шулай бит. Әмма сүз барамында, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһы Тәгаләнең биргән әйберләренә карата ризалык. Аллаһы Тәгаләнең биргән тәкъдиренә карата ризалык. Шуның турында сүз бара. Сүз гынахлар турында бармый. Әлбәттә, син үзең кылган гынахыңга риза түгелсең. Әлбәттә, син кемнеңдер гаделсезлегенә риза түгелсең. Әлбәттә, начарлык күрсәң, син аңа риза түгелсең. Сиңа мәсәлән зыян китерсәләр, син риза түгел. Әлбәттә, монда инде бу нормаль күренеш. Әмма сүз бара шулай бит, бу дөньяда булган Аллаһ Тәгаләнең биргән тәкъдиренә дип әйтик. Менә шундый тәкъдирләрнең берсе, мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва иза бушира ахадухум бил-унса, залла вajhuhu muswadda wa huwa kadhim. Әгәр дә аларның берәрсенә ди әйтсәләр ди, кыз баласы туды ди, аларның йөзләре карала ди, һәм алар ачуланалар ди. Менә мөхтәрәм кардәшләр, шундый ризасызлыкның берсе туган балаңа риза булмау. Менә бу үз эченә ризалыкның мәгънәсен ала, шулай бит. Туган балаңа риза булмау. Элек галәпләрдә кыз балаларны яратмаганнар. Кыз бала туса, хатыны кыз бала таба икән, димәк, ул кыз бала эшләми, ул кыз бала үзен саклый алмый, сугыша алмый, һәм сугыш булганда да әсирлеккә төшә дә, аны алып китәләр дә, аннан кыл ясыйлар, аны кишлиләр дип әйтеген, шулай бит. Димәк, ул аларның нәселенә уят була. Шуңа күрә дә, әгәр дә кыз бала туса ди, аларның нәселендә, мөхтәрәм кардәшләр, алар йөзләре каралып килә иде аларның ди. Моны бетерә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Моны бетерә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә әйтә, әгәр дә мөселман кешесе ике кыз бала, иманлы, инсафлы кыз бала тәрбияләп үстерсә ди, минем белән җәннәттә бергә булыр ди. Менә шуннан соң әлбәттә инде мөселманнар кыз бала туганнарына бер дә үкенмиләр, киресенчә кыз балага куанып, шатланып, аларны тәрбияләп үстерергә тырыша башлыйлар. Әмма мөселман булмаган гарәпләр шулай бит моңа ризасызлык белдерәләр иде. Бу безнең әле дә бар. Балага узу белән әтисе тели малай инде, шулай бит, әнисе тели кыз. Анда бер-берсенә сиздермәсәләр дә инде, шулай бит. Кем генә булса да ярый, сәламәт кенә булсын, ул инде чепуха. Шулай бит андай сүз. Әмма кемне телисең дигәч, әлбәттә инде егет малай тели. Малай булсын, нәсел дәвамчысы, шулай бит инде. Үзең белән алып йөрисең, каядыр алып барасың, шулай бит инде. Иретәсең аны, машина рәтлисең аның белән. Инде кыз бала нәрсә? Кыз бала. Аның белән эшләргә кирәк икән дә белмисең, шулай бит. Инструкциясе юк. Шул хатын янында йөри инде ул. Шуңа күрә дә хатын тели кыз бала. Ир тели инде, шулай бит малай. Әмма монда теләү турында сүз бармый. Сүз бара ризалык турында. Тугачтын шушы бала белән син ризамы? Аллаһ Тәгаләнең биргәненә ризамы? Әлхәмдүлилләh дип син аны кабул итәсеңме, шушы нарасыны, шушы баланы? Я Рабби, бу синең куанычың дип кабул итәсеңме? Инде Мәрьям алейхиссалам, Айса алейхиссаламның әнисе шулай бит. Айса алейхиссаламның әнисе. Аның әнисе, Мәрьям алейхиссаламның әнисе
шулай дип әйтә, әгәр дә минем ди малаем туса ди, мин аны хезмәткә бирәм дин юлына ди. Ләкин туа кыз бала. Һәм ул әйтә Аллаһ Тәгаләгә, минем дә кызым туды бит ди, малаем түгел ди, нишлим инде хәзер ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә аңа әйтә, мин беләм синең кем туганын ди. Кыз бала ирләр кебек түгел ул ди. Һәм барбер Мәрьямне бирәләр, алейһиссалам, шушы дини юлга тәрбиягә бирәләр. Аны Аллаһ үзенә шулай бит Закария алейһиссалам. Әмма шушы хатын кыздан анасын туа Гайса алейһиссалам, пәйгамбәр, әтисез. Аллаһ Тәгаләнең әмере белән шулай бит. Туа Гайса алейһиссалам. Шуңа күрә без нинди баланың хәерле икәнен әйтә алмыйбыз. Ирме хатын кызмы әйтә алмыйбыз нинди баланың хәерле икән. Аллаһ Тәгалә биргәнгә риза булырга кирәк. Менә бу мөхтәрәм кардәшләр, ризалык. Ризалык менә шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдирендә күренә. Биргән язмышыңа ризалык. Инде мөхтәрәм кардәшләр, бер галим әйтә, Аллаһның тәкъдире кешенең тәкъдиренә караганда хәерлерәк ди. Бер галим шулай ди. Әгәр дә мин Аллаһ Тәгаләдән нәрсәдер сорасам, һәм ул миңа бирә икән, мин бер тапкыр куанам ди. Әгәр Аллаһ Тәгаләдән мин нәрсәдер сорап, ул миңа бирмәсә, мин 2 тапкыр куанам ди. Ни өчен? Чөнки сорап ул миңа бирсә, бу минем теләгем ди. Әмма сорап та бирмәсә, бу Аллаһ Тәгаләнең теләге ди. Димәк, Аллаһ Тәгалә миңа нәрсә кирәген, кирәкмәгәнен яхшырак белә, мин аңа күбрәк ышанам ди. Бу инде шулай бит, балага кебек. Бала килә дә әйтә сиңа шулай бит. Әти, әни, тәмәке татасым килә, нинди тәмәке яхшы икән ди. Сиңа нәрсә дисең? Шулай бит балага. Улым, тәмәкенең төрлесе бар, кыйбатлысы бар, арзанлысы бар. Шулай бит инде. Менә кайсын акчаң җитә инде. Шулай дип әйтәсеңме? Шулай бит. Син әйтәсең, тартма дисең шулай бит. Ярамый дисең. Һәм инде ул аңлатыгыз нишләп икән ди, аңлатасың. Ул әйтә, аңламыйм ди. Аңламыйм ди. Нәрсә инде ул? Аңласа була инде, тетен чыгарып җиргәннән берәрсә булмый ди, шулай бит. Шуңа әйтәсең, битте. Күрәм икән, башыңа ярам. Мин сиңа нәрсә кирәк икән яхшырак беләм дисең шулай бит. Менә Аллаһ Тәгалә дә шулай. Без Аллаһ Тәгаләдән сорыйбыз. Я Рабби, моны бир, моны бир, моны бир, моны бир. Ә бирмәгәнгә аннан соң ачуланабыз. Бирми бит. Саран, бирми. Әмма Аллаһ Тәгалә безгә бирмәве, ул мөхтәрәм кардәшләр, хәерлерәк. Ул безгә нәрсә кирәк икән яхшырак белә. Ягъни аның тәкъдире синең тәкъдиреңә караганда хәерлерәк. Аның тәкъдире синең тәкъдиреңә караганда хәерлерәк. Менә шушы галим ул әйтә, шулай дип безгә әйтә. Мөхтәрәм кардәшләр, бу дөньяда шулай бит инде без кайбер нәрсәләрне яратабыз, үзебезгә телибез. Тормышта бай булырга телибез, фотомодель белән торырга телибез, футболист булырга телибез, миллионлаган акча эшләргә шулай бит. Без кем булырга, нәрсә генә теләмибез бу дөньяда. Әмма мөхтәрәм кардәшләр, Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә, Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва гаса ан тухиббу шай'ан ва хува шаррун лакум, валлаһу я'ламу ва антум ла та'ламун. Сез бәлки нәрсәнедер яратырсыз ди, әмма ул сезгә начарлык булып кайтыр ди. Сез белмисез, Аллаһ Тәгалә белә ди. Без нәрсәнедер шулай бит яратабыз чыннан да. Безгә список бир дисәләр, нәрсә кирәк дисәләр, без списокны бирәбез, һич шиксез. Кайчагында мин үземне күз алдына китерәм. Менә президент белән очраштың ди. Нәрсә сорар идең президенттан? Нәрсә сорар идең президенттан? Шулай. Бер абзый булган президентка кергән Шаймиевка Волга сораган, 21-й ул вакыт. 21-й ул вакытта түгел, 21-й Волга сораган, менә 21-й Волга кирәк ди. Яшьлегеннән калгандыр инде шулай. Менә президентка кирсәң нәрсә сорар идең? Безнең теләкләребез, мөхтәрәм кардәшләр, шуның кадәр күп һәм мәгънәсез. Шуңа күрә безгә әйтергә җиңелрәк, я Рабби, үзең белеп бир дип. Безнең теләкләребез шуның кадәр күп һәм мәгънәсез. Үзебезгә нәрсә кирәк икәнен без белмибез. Кайчагында дуа кылып утырасың, я Рабби, мәсәлән, белсәң әйтәм, дуа кыласың алта, я Рабби, миңа яңа машина бир. Аллаһ ничек бирә сиңа яңа машинаны? Күктән бирәме? Юк. Җиреп торган машинаң бар. Син шул машина белән аварияга эләгәсең. Восстановлению не подлежит. Кешедән бурычка акча аласың да яңа машина аласың. Вот сиңа яңа машина. Аллаһ Тәгалә бирде бит, бирде. Шулай бит. Ул сиңа күктән бирми аны. Аллаһ Тәгалә сорадың, ул бирде.
Әмма ничек итеп бирде? Бәлки ул сиңа бик начар итеп бирелгәндер. Бәлки ул сиңа бик начар итеп бирелгәндер, шулай бит. Син белмисең аны сиңа ничек бирелгәнен. Син аны яратасың, әмма авария галегу. Алла сакласын, әле берәр зыян килә калса, ул бик күңелле әйбер түгел ул. Менә шуңа күрә дә, мөхтәрәм кардәшләр, без үзебезгә нәрсә кирәк икәнен үзебездә белмибез, һәм шуңа күрә дә Аллаһ Тәгалә әйтә безгә. Бәлки сез нәрсәнедер яратырсыз ди, әмма ул сезгә хәерле булмас ди. Начарлык белән әйләнеп кайтыр ди. Менә бу дөньяда, мөхтәрәм кардәшләр, шуның кебек әйберләр бик күп. Аллаһ Тәгаләнең биргән тәкъдиренә риза була белергә кирәк. Бу кагыла безнең шулай бит гомеребезгә, бу кагыла безнең тышкы кыяфәтебезгә, бу кагыла безнең матди хәлебезгә, бу кагыла безнең бәхетлеме, бәхетсез икәнебезгә, бу кагыла шулай бит безнең дусларыбызга, бу кагыла безнең туганнарыбызга. Чөнки буларны без сайлый алмыйбыз. Аллаһ Тәгаләнең биргәненә шулай бит син риза була белергә тиешсең. Әмма монда риза канәгатьлек юк икән синең, ризалыгың юк икән, монда мәгънәсез мөхтәрәм кардәшләр нәрсәдер эшләпте. Шакыйк шулай дип әйтә. Мин 5 әйбер турында 700 галимнән сорадым ди. Һәм алар 700 дә бер үк төрле җавап бирделәр ди. Беренче сорадым ди. Нинди кеше акыллы дип ди. Ул әйтте, акыллы шул кеше кем бу дөньяны яратмый ди. Акыллы шул кеше кем бу дөньяны яратмый. Акыллы ул теге саный белгән кеше түгел. Шушы дөньяга алданмаган кеше акыллы шулай бит. Шуннан соң мин сорадым ди. Нинди кеше зиһенле дип ди. Зиһенле, сознательный шулай бит. Нинди кеше зиһенле? Ул әйтте ди. Бу дөнья аны алдамаган кеше зиһенле ди. Кешене дөнья алдай алмаса, демәк ул зиһенле, демәк ул хәйләкәр, дөньяга алдарга шулай бит ирек бирмәгән. Өченче сорау ди. Нинди кеше бай дип сорадым ди. Галимнәр әйттеләр ди. Кем булганга риза булса ди, Аллаһ Тәгалә биргәнгә риза булса, шул бай дип әйттеләр ди. Менә ул, мөхтәрәм кардәшләр, байлыкның нигезе. Шу дөньядагы байлыгыбызның нигезе. 4нче сорау. Нинди кеше факих? Факих ягъни аңлаучы дип тәрҗемә ителә, яки шәригатьтә галим дип тәрҗемә ителә. Факих, галим шулдыр ди. Кем бу дөньяда байлык җыюдан баш тарта ди. Аңлаган кеше, галим кеше бу дөньяда байлык җыймый. Ни өчен? Чөнки ул аны бер калдырып китә шулай бит. Бер калдырып китә. Үләргә авыр була аннан соң. Үләргә авыр була. Әгәр дә байлыгың күп икән, бу дөнья белән хушлашырга авыр, үләсе килми башлый. Әмма үләргә бер туры килә. Нинди кеше саран ди? Саран дип сорадым ди. Саран шул ди, кем булган малыннан садака бирмәй ди. Саран кеше садака бирмәүче кеше ди. Әйбер аларга теге акча жәлләүче түгел, димәк кирәкми ул аңа ул әйбер. Садака бирмәүче. Кешегә садака бирмәүче кеше саран дип җавап бирде. Менә шушы 5 сорауга 700 галим бер үк төрле җавап бирделәр ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, шушы җавапларның берсе шулай бит. Әлбәттә ул ризалык. Әлбәттә ул шушы дөньяга алданмау. Шуның өчен дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә безгә насыйп итсен канәгатьлек һәм шуның белән күңел тынычлыгы. Инде иншаллаһ рус телендә сөйләп китербез. А'уду биллахи минаш шайтанир раджим. Бисмиллахир рахманир рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о довольстве. Довольстве в этой жизни. Естественно, всеми вещами довольным быть невозможно, и это неправильно. Например, имам Шафи'и говорит, если вы видите какую-то несправедливость, и вы довольны этим, то есть это вас не гневает, то вы осел, говорит. То вы осел. Естественно, ты на несправедливость, на грехи свои какие-то, на ошибки, ты этими вещами доволен быть не можешь. Но есть понятия такие, как тахдир от Аллаха Тааля, его предопределение. Вот этими вещами ты должен быть доволен. Доволен ты своей внешностью. Ведь кто из нас доволен своей внешностью? Иногда приходишь в зеркало, хочешь там увидеть Хью Джекмана, а там стоит очкарик какой-то, да? И говоришь, что-то не то. Кому-то Аллах Тааля дает, кому-то не дает, думаешь. Но ты доволен, потому что это решение Аллаха Субханаху ва Тааля. Как-то мне один человек говорит, хорошо, что я, говорит, некрасив.
девушки на меня не смотрят, и я не делаю зина. А если бы ты был красив, девушки западали бы на тебя, и все уже, да? Как ты можешь сказать нет? Нет, ну все уже, нельзя. Поэтому Аллах Та'аля знает, что и кому давать. Дорогие друзья, ты должен быть доволен своим финансовым состоянием, потому что богатство от Аллаха Та'аля. Все, что ты делаешь, ты создаешь причину, а вот богатство от Аллаха. Насколько ты богат? Потому что в этом мире сейчас очень много зависти из-за этого. Из-за того, что ты недоволен именно своим состоянием, тем, что ты имеешь. Хотя счастье заключается именно в довольстве, ни в чем ином. Если счастье заключается в том, чтобы иметь что-то, то нужно иметь все. А все имеет только Аллах Та'аля. А счастье, дорогие друзья, человеческое заключается в довольстве. Быть довольным тем, что дал тебе Аллах Субханаху ва Та'аля в финансовом плане. Дорогие друзья, нужно быть довольным, естественно, своей жизнью. То есть, счастлив ты или несчастлив. И в жизни от Аллаха Та'аля приходят разные вещи. Какие-то бедствия, болезни приходят. И надо быть довольным. Во-первых, если ты проявляешь недовольство, смысла в этом нет. Это не меняется. Попал ты в аварию, например. Ты недоволен этим. Гневаешься, психуешь, кричишь. И из-за этого ты возвращаешься в прошлое? Нет. Ситуация не меняется. Говоришь, альхамдулилля. Ладно, что случилось, то случилось. Я старался избежать, но вот так случилось. Ты болеешь, лежишь, прикован к постели. Альхамдулилля. Что ты можешь поменять сейчас? Ты лечишься, но не вылечиваешься. Ну, можешь ты ругать кого-то. Можешь сейчас опять-таки кричать, психовать. Можешь наложить на себя руки. Но этим ничего не изменишь. Вот поэтому, дорогие друзья, такого рода вещами мы довольны. Дорогие друзья, есть понятие такое. Дуга такое, точнее. Радиту билляхи раббан, ва бил ислами динан, ва би Мухаммадин расулян, саллаллаху алейхи вассалям. Я доволен Аллахом, как Господом. Я доволен Мухаммадом, саллаллаху алейхи как пророком. И я доволен исламом, как религией. Вот неверие происходит именно из-за этого. Человек почему поклоняется какому-то другому божеству? Потому что он недоволен Аллахом. Аллах Та'аля не дает ему то, что он просит. Или то, что он хочет. Он недоволен Аллахом. Из-за этого происходит неверие. Если он бы был доволен Аллахом, все было бы нормально. Он недоволен приказами Аллаха. А что я должен намаз читать, уразу держать? Почему это нельзя? Почему это грех? Кто это придумал? Откуда это все произошло? Он недоволен Аллахом, как Господом, как законодателем. Человек должен быть доволен Мухаммадом, саллаллаху алейхи, как пророком. То есть как примером для жизни. Если человек недоволен, он берет уже в себе каких-то других примеров. Каких только примеров нет. Вот сейчас я удивляюсь, дорогие друзья, когда подходит какой-то юбилей, какого-то артиста, например, и начинает говорить. Вот этот артист, выдающийся человек, там туда-сюда, фалян, фасматан. Почему ни об одном из пророков так не говорят? Это же идеальные люди. Почему пропагандируют вот как каких-то людей? Причем не самых лучших людей. Многие из них были наркоманами, алкашами, изменяли своим женам, да, изменяли своим мужьям. У них внебрачные дети, или же вообще брошенные дети. Они вели такой неправильный образ жизни, но талантливый. Все, и что делать сейчас? Брать с них пример? Талант же не от них, от Аллаха Та'аля. Талант же не от них. То, что ты сейчас берешь их себе в пример, у тебя от этого талант не появится. Талант от Аллаха Та'аля. И почему вот пророкам люди недовольны как примером для жизни? Поэтому мусульмане говорят: «Радиту би Мухаммадин, саллаллаху алейхи расулян». Я доволен пророком Мухаммадом, саллаллаху алейхи, как посланником. Потому что все, что он делает, для меня это пример для жизни. И я это беру, притворяю в жизнь, и все хорошо. Мне не нужна диета от Пугачевой. Есть диета от пророка, саллаллаху алейхи вассалям. Есть. Даже такая статья была: диета от пророка, саллаллаху алейхи, как правильно питаться.
А у нас там чем только не занимаются. Кремлевская диета, там это все, это ерунда. Чего только нет. Там Гербалайф и всякие, там еще что-то. Ты что, недоволен диетой от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям? Даже подходя к этой диете. Люди думают, например, ты пошел, купил какую-то программу, там коктейли, моктейли, всякие там таблетки, маблетки, купил это все, пьешь это все и худеешь. Ты думаешь, из-за этого худеешь? Нет, не из-за этого. А потому что там сказано, ничего не есть. Вот из-за этого ты худеешь. А для этого ничего покупать не надо. Надо просто не есть. Не жрать надо просто, и все. Не надо для этого по 10 тысяч коктейлей покупать. Не жри. Вот тебе диета от пророка, саллаллаху алейхи ва саллям. Это бесплатно. Совет бесплатный. А ты пошел, купил за 20 тысяч там, заплатил деньги, пришел. Вот я худею, говорю, посмотрите, как я хорошо себя чувствую. Потому что ты перестал кушать, а не потому, что ты пьешь эту ерунду. И они все понимают это, эти компании, и тебя дурит. Вот поэтому, дорогие друзья, мы довольны пророком, саллаллаху алейхи ва саллям. И как диетологом, и как примером для нас, для жизни, как отец и так далее. Дорогие друзья, мы довольны исламом как религией. Мы довольны исламом как религией. Нам не нужны как какой-то другой принцип жизни или образ жизни. Ислам, религия вообще, как переводится религия? Религия – это образ жизни. Все, что ты живешь, вот проживаешь жизнь, это и есть религия. Это ислам или какая-то другая религия, или же вообще атеистический образ жизни, как называют светским. Это все просто зависит от того, какую религию ты выбираешь. Человек либо сам себе что-то придумывает, либо берет готовую модель какую-то и все живет. Вот это и есть модель религии. Действительно, модель пытались создать и в Советском Союзе, пытались создать модель жизни. Все подчинялось этому. Вы не задумывались, почему кухни были маленькие в Советском Союзе, знаете? Оказывается, люди должны были кушать в общественных столовых. Это модель жизни, понимаете? Специально все делалось так, чтобы люди кушали в столовых общественных. Поэтому сейчас вот взрослые люди вспоминают, ох, как дешево было покушать в столовой. Потому что люди не должны были дома готовить. Они должны были работать как скот. Ходить вместе, кушать, на работу, отдых. Все. Это статный образ жизни. Это модель жизни. Но человек не смог так прожить. Они признались, потом сказали, все равно вот женщина тратит минимум 2 часа в день на готовку еды. Минимум. Потому что человек создан так, определенным образом, и для его внутреннего состояния подходит ислам. И я вот этим состоянием доволен. Говорит человек, исламом я доволен как религией. Вот это, дорогие друзья, основное довольство, что мы должны ощущать. Основное довольство. Если человек правильно это понимает, эти слова осознает, и он доволен, то в его жизни все будет нормально, все будет хорошо. Дорогие друзья, все наши грехи тоже происходят из-за недовольства. У тебя нет денег, пошел своровал. Ты недоволен своей бедностью, поэтому воруешь. Ты пошел убил кого-то. Почему? Ты недоволен этим человеком. Или ты недоволен тем, что этот человек делает против тебя. Пошел убил его. То есть ты выступаешь за законы Аллаха Тааля именно из-за недовольства. Зина делаешь, потому что ты недоволен. Что надо пойти, просить руки, дать, там, создать семью, там, квартиру и так далее. А тут зина сделал, все, не звони мне больше. И ушел. Это очень удобно. Ты доволен вот этим. А тем ты недоволен. Из-за недовольства, дорогие друзья, совершаются грехи. Зависть. Тоже из-за недовольства происходит зависть. Ты видишь у человека что-то, и ты недоволен этим. Почему у него есть, у тебя нет? Почему? Почему Аллах Тааля ему дал, а тебе не дал? Ты недоволен. Вот поэтому, дорогие друзья, недовольство нас ведет к грехам. Как говорится в Коране, бисмиллахи рахмани рахим, «Ас-сариху ва-сарихату фактагу айдияхум». У вора и у воровки отрезайте руки. Отрезать руки не из-за воровства, а из-за недовольства. Вот в чем суть. Почему из-за воровства вроде бы
Он же всего лишь вещь украл. Какую-то маленькую вещь он украл. Это же можно возместить. Он же не убил. Зачем отрубать руку из-за этого? А смысл в том, что он проявил недовольство богатством кого-то или бедностью себя. Он проявил недовольство. Почему эта вещь не у него? Он недоволен. Вот из-за этого Аллах Тааля такое строгое дает наказание, потому что он недоволен Аллахом Субханаху ва Тааля и его действиями. Дорогие друзья, один ученый сказал: Аллах гневается на своего раба из-за 3 вещей. Первое. Уменьшение выполнения повелений Всевышнего Аллаха. То есть не то, что он вообще не делает, это уж понятно. Гнев Аллаха здесь неизбежен. А он уменьшил. Он уменьшил проявление, так скажем, покорности. Поменьше начал делать поклонение, гайбадат. Делал много, начал делать мало. Вот это Аллах Тааля из-за этого гневается. Второе. Проявление недовольства тем, что даровал Аллах Тааля. Проявление недовольства тем, что даровал Аллах Субханаху ва Тааля. Аллах Тааля гневается на это, когда мы проявляем недовольство. А у многих людей недовольство, особенно у россиян. Особенно у россиян это явно проявляется. Наша страна – это как раз страна недовольства. Человек там где-то в Индии живет в хижине, он доволен. А здесь человек живет в теплой, уютной квартире, и он недоволен. Сколько бы вы людей не видели, вот был ли хотя бы посиделки какие-то, одни хотя бы посиделки, где люди просто сидели, были довольны, хвалили, радовались? Ни одной. У нас кухонные революции везде. Везде. Это плохо, то плохо, погода плохо, политика плохо, денег нет нигде, про дороги вообще молчим все, да? Дороги, вообще у нас нет дорог, отвратительные, куда-то потом съездил, ага, у нас есть дороги, оказывается. Альхамдулилля. У нас все везде плохо. В магазин зайдешь, плохо, вещь не там лежит, все дорого, все плохо. Деньги ложишь, комиссию берут, все плохо. Вот у нас особенно это выражается. Я не знаю, с чем это связано, и поэтому у нас везде всегда хмурые лица. Везде. По улице ходишь, все загруженные, все недовольные. Вот это люди, которые недовольны тем, что дает Аллах Субханаху ва Тааля, в том числе и мусульмане. Вот поговорите, если вы мусульманин, то же самое, только религиозные темы. Щемит, давит, отнимает, туда-сюда там. Ты спрашиваешь, а что тебя отняли? Ничего, ну отнимает все равно, ну хотят, пытаются. Везде, везде у всех. Третье. Гнев раба на Аллаха, когда он желает что-то получить от своего Господа, но не получает этого. То есть, человек просит у Аллаха Тааля и что-то не получает, и ругается на него. На Аллаха. И Аллах Тааля за это гневается. Потому что то, что дает нам Аллах Тааля, это лучше того, что мы хотим от него. Это лучше. Это лучше. Это всегда как взрослый человек, который дает тебе то, что тебе нужно. Пришел в магазин, спрашиваешь, дайте мне лопату. Тебе дают культиватор. Это лучше, говорит. Ты говоришь, нет, лопату дайте, я хочу мучиться, потеть. Да, мне так нравится. Хочу, чтобы вечером лежал без спины, весь в мозолях. Давайте мне лопату. Ну зачем тебе лопата? Бери культиватор. Говорит, ну прошелся пару раз и все. Обратно потом принесешь. Человек вот такой, дорогие друзья. И человек гневается на Аллаха Субханаху ва Тааля. А Аллах Тааля хочет для него лучшего. Поэтому гневаться на то, что дает Аллах Тааля, не надо. Или то, что не дает, тем более. Значит, тебе этого не надо, не нужно. Аллах Тааля даст тебе тогда, когда будет нужно, или же то, что нужно. Не надо гневить Аллаха вот этим недовольством. Также, дорогие друзья, состояние человека, мусульманина, оно не должно меняться из-за внешних факторов. Внутреннее состояние имеется в виду. Мы должны сдержать
внутренний баланс. Мы не должны, например, мучиться во сне или ночью из-за того, что мы чем-то недовольны. Да, тебе что-то плохо там и так далее, но ты спокоен. Ты доволен этим, Аллах ашкр. Ты доволен этим. А то лежишь и думаешь, да, кто со мной лежит? Опять это та же самая жена. Думаешь, когда бы ее можно поменять, сдать обратно. Ребенок тебя не устраивает, у всех отличник, у тебя троечник, двоечник или вообще, или наоборот, ботан, очкарик какой-нибудь, да? У всех нормальные дети, а у меня постоянно за книгами сидит. То есть это тебя не должно беспокоить, такие вещи. Ты доволен? Альхамдулилля, ты говоришь. Внутреннее состояние. Аллах Та'аля в Коране говорит: Бисмиллахи рахмани рахим, лика иля та'сау галя ма фатакум ва ля тафраху бима атакум. Мусульманина не должно печалить проблемы и не должны радовать какие-то радости. Мусульманин, когда получает деньги, если он рад несказанно, это значит неправильный мусульманин. Это значит неправильный мусульманин. Если он теряет деньги, например, и печалится, тоже неправильный мусульманин. Потому что его состояние, его сердце меняется в этот момент. Он должен говорить, к этому относиться как к приходящему, уходящему. Альхамдулилля. Пришло, о, Аллах ашкар. Ушло, Аллах ашкар. Ничего не поменялось у него в сердце. Как было у наших ученых. Как говорил Ахмад ибн Ханбаль, деньги должны быть в руках, а не в сердце. Ему сказали, а как это узнать? В сердце у тебя или в руках? Он говорит, если тебя радует приход денег и печалит их уход, значит деньги у тебя в сердце. Деньги у нас у всех в сердце, можно так сказать, да? Если по этому принципу посмотреть, то деньги у нас у всех в сердце, а не в руках. Поэтому, дорогие друзья, Аллах Та'аля говорит, вы должны иметь такое положение. А ученые говорят, мусульманин это как сосна, которые в любое время года зеленые. Он не меняется ни из-за погоды, ни из-за жары, ни из-за дождя, ни из-за снега. Зеленый. Ему Аллах ашкар хорошо всегда. Сосне всегда хорошо. А мунафик, говорит, лицемер, как цветок. Когда солнце распускается, поливает, распускается, чуть-чуть ветер дунет, лепестки уже опадают, ночь наступает, закрывается цветок, а когда наступает зима, вообще засыхает. То есть ему хорошо только тогда, когда ему делают хорошо. Человека хвалят, хорошо, работает, не хвалят, не работает. Все. Этот человек лицемер. Поэтому, дорогие друзья, вот этим критерием, этим мерилом, доволен ты или недоволен, можно понять, лицемер ты или не лицемер. Правильная у тебя религия или неправильная. Правильный у тебя иман или неправильный. Это основа нашей религии, дорогие друзья. Основа отношений с Аллахом Субханаху ва Тааля. У нас отношения не капиталистические. Ты мне, я тебе. Нет, не надо так думать. У нас основа именно вот это духовное довольство. Поэтому, когда мы заходим, мы ведь уже в раю. Мы уже в раю, все. Чего еще желать-то? Все, в раю мы. Аллах Та'аля нас спросит. Вы все получили? Вы довольны мной? Аллах Та'аля скажет. У людей спросят, мы ведь уже все. Аллах ашкар, цели добились? Люди скажут, конечно, довольны. И тогда Аллах Та'аля нам скажет, и я вами доволен с сегодняшнего дня, и я на вас больше никогда гневаться не буду. Люди довольны Аллахом, и Аллах Та'аля доволен ими. Вот цель, дорогие друзья, ислама, отношений с Аллахом Субханаху ва Тааля. وأقول قولي هذا واستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.